Хөрмәтле дуслар, менә мин авылда, Әлмәт районы Түбән Абдул авылы мәчете. Мин бүген монда ифтар уздырырга дип кайттым. Әнием исеменнән, тагын э, апам Гамилә апа гаиләсе исеменнән без шулай авылдашларны җыеп, менә шушы мәчеттә бүген ифтар уздырабыз. Халык әкренләп мәчеткә җыела башлады. Күрәсез, нинди матур, якты мәчет бу э, ифтар ашлары уздырыла торган аерым зал. Менә ничек матур иттереп агачтан тышланган. Урыслар әйтмешли, на совесть эшләнелгән, ә монда инде хатын-кызлар җыелышып авыз ачалар. Монда гына ашлар пешә. Субханалла. Монда аш пешә. Болар чәйләр. Дүртәү пешерәбез. Аллаһ Тәгалә җиңеллек бирә. Ураза да арытмый, әлхәмдүлилләһ. Сентябрьдә уже язылдылар. Ноябрьдә уже тулган иде безнең. Урыннар юк иде инде. Менә декабрьдә урыннар юк иде инде уже. Яңа эшче монда. Ничек сиңа монда? Арымыйсыңмы? Юк, бик яхшы, Аллага шөкер. Мин 22 ел ни әбиләр карыйм. Миңа медальне ни әбиләр карау буенча бирделәр инде. Авырмы әбиләр карарга? Әбиләр бит алар капризныйлар. Шулай бит? Без инде яшь беттек инде аларга. Бездә 11 әби караучы бар. 11. Әйе, әйе. Һәрбер э, кешегә икешәр әби туры киләме, өчәрме, күпме? Бездә ни алтышар, җидешәр дип карыйбыз инде, һәрбер кызларыбызга инде бирелә. Мин кухняда, мәчет кухнясында э, күрәм, э, кухня эче бик чиста, пөхтә. Менә тәлинкәләр чип-чиста иттереп, юылып, киптерелеп, полотенцелар белән, сөлгеләр белән сөртелеп куелган. Хәтта менә кран э, тирәләрдә бик чиста, субханалла. Бик э, тырышалар. Мәйсәр апа, менә бер ифтар уздыру күпмегә төшә менә авыл кешесе өчен? Менә без 30 меңнән дип санадык инде. Ну, теге ул бит инде пешекчеләренә дә түләргә, юлына да түләргә, 2000 арендага, аннан менә күпме кала, 21-22 мең. Әле шушы Менә акчага шуны өстәлне дә тутырырга кирәк. Шунарга ризык алабыз инде шул. Йөзәр, 120шәр кешегә шуны чыгарырга. Ул бит кешедән күп тә алып булмый, сорап та булмый. Ул бит төрле кешенең, пенсионер кешенең бит. Менә туганнар үзара кушылып сүнтәләр. Бер семьяның туганнары. Мәсәлән, без, мәсәлән, җиде бер туган. Шулай кушылып нитсәң, ул күпкә чыкмый да инде. Бар бит инде үзләре генә ачтырырга тырышучылар. Һәм фәрештәләр әйтәләр, Я Раббыбыз, синең колларың сине зикер итеп утыралар, сине мактап утыралар ди. Ягъни Коръән уку, мактау шулай бит. Дога кылу, шулай мактау Аллаһ Тәгаләне. Ягъни Аллаһ, ягъни Аллаһның йортында Аллаһ ризалыгы өчен утыру, ансы да зикер шулай бит. Ифтарлар бик матур үтә. Бездә өч, өч мәчеттә ифтар ашлары уздыралар. Э, менә бүген бу мәчеттә, миңа иртәгә икенче мәчеткә, аннан соң Кизләү мәчетенә. Гел йөреп торабыз мәчетләрдә. Бик зурлап ифтарларны уздыралар. Әлхәмдүлилләһи шөкер. Яшьләр йөриләр бик күп, балалар йөриләр. Таравих намазларына йөриләр инде бабайларыбыз, яшьләр йөриләр алар белән. Балалар да бик матур уза ифтар. Бер тәравихны да калдырмадык, Аллага шөкер. Кабуллардан булсын. Бабай бында недавно үлде күзет, мин туза алмыйм. Мәчеттә намаз укыганда Иркен исемле иде. Әйе. Субханалла, урыны җәннәттә булсын. Амин, амин. Миңа авыр хәзер. Бик авыр. Бабай 19 Амин, амин. Инде 19 елдан бер бер көнгә 5 тапкыр мәчетне калдырмады, но 10 тапкыр укый иде ул. 4 тапкыр Коръәнне укый иде ул. Аңа ничә яшь иде, апа? 65 яшьтә китте, чирламады. Бик матур килде ул. Азан әйттеләр, канат төшерделәр дә, и кулларына куйды да, и тәгәрәде, егылды. И аяклары да кыйблага карап иткән егылган иде. Ул ястүгә иде ул намаз. Ахшамга түгел, ястүгә иде ул. Ястүгә. Минем бабай 10 тапкыр намаз укыр иде. 5 тапкыр өйдә, 5 тапкыр бында. Бер качан мәчетне калдырмады. Иртүк менә сәгать 4-тә торып, 5-тә бында булар иде ул. Ачык чүндә иде ул. 30 елдан үтте. 30 ел инде авылда торасыз. Артыгы белән, артыгы белән. Субханалла. Артыгы белән. Алланың өйгә барып киләм дә дип, үзе дә китеп җибәрде. Но Алладан сорар иде. Мәчетләрдә үтсәк ярар иде, Алла насип итсен дип сорар иде. 63 яшь пәйгамбәр яше. Безгә еще менә 65, 67, 70 дер иде менә. Без гел хәзер торырга тиешбез дип сөйләр иде ул. Ул һәрвакыт азан әйтә идеме? Да, да, да. 19 елдан бер тапкыр да калдырмады. Гел шунда иде ул ачык. Анда бер-бер килә алмаса менә инженер мужигini 10 тапкыр шалтыратар иде, пожалуйста. Госманга әйтә иде. Үзе килә алмаса азан әйтергә. Звонить итә иде, әйтә иде. Азан әйтергә керә минем урыныма дип әйтә иде. Шалтырап Госман кереп аның урынына азан әйтә иде инде. Ул чирләмәде, ул зарланмады. Духилар сипеп, матур киенеп, әбием хәзер кайтып киләм, әйтте ул. Алланың өйгә барам диде. Каждый день 3 километр йөрер иде, 3 километр. Бер сәгатьтә yetib киләм диде. Ярты сәгатьтә китеп тә җибәрде. Апа, сабырлыклар сезгә. Аллаһ Тәгалә урынын җәннәтләрдә итсен, ирегезне. Амин, инде амин, ул үзе ният итте ул. Үзе ният итте мәчеттә. Да, да. 63 пәйгамбәр яше дер иде. Без гел хәзер булырга тиешбез дер иде. Ә сез ничә бала белән калдыгыз? 3. Ничә яшьлек балаларыгыз? Малайга, наверное, 36-дыр, кызымга 33-дер, бер кияүгә чыкмаган кызым бар, 28 яшьтә. Улар барысы намазда. Менә вафат булганнан соң да берәр сәгать, берәр сәгать ярым узганнан соң да бер тәне җып-җылы иде аның. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Сеңлем, без мөмкин түгел. Җиде бабабызны белергә тиешбез. Һәр бурычыбызны, безнең барыбызның изге бурычыбыз. Һәм аларга без һәрдаим дога кылып яшәргә тиешбез. Безнең анысы да безнең өстебездә бурычыбыз исән исәннәрнең үлгәннәрнең рухларын шатландырып, шулай догалар кылып яшәргә Аллаһы Тәгалә насыйплар кылсын. Аллага шөкер инде, әлхәмдүлилләһ, менә авылыбызда өч өч мәчеттә ифтар мәҗлесләре бара. Менә Түбән Абдулла бер мәчеттә, Илхавайда ике, ике мәчеттә инде. Без бер, бер авыл бит инде без. Бер туганнар кебек яшибез. Бик яхшы тотабыз, кемдә авыз ачабыз, мәчеткә киләбез. Күп-күп яшьләр күп, әлхәмдүлилләһ, Раббил галәмин. Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен булсын, илаһым. Я Раббым, бер Ходаем, һәр барчабызга исәнлек, саулык булсын, дөньялар тыныч булсын, сугышлар туктасын. Тагын бер кат Алланың изге рәхмәтләре яусын. Тыныч булсын. Балаларыбыз исән-имин кайтсыннар. Гаиләләр тыныч булсын иде, сугышлар бетсен. Балаларны көтәбез инде. Минекеләр икесе дә киткәч, бөтенләй икесен дә көтәм инде. Минем малаем да, киявем дә икесе дә андалар. Әле әле бака менә отпускага кайтты малаем. Китәр вакыты җитә инде киледән. Авылда бөтен барлыгы 13 малай. Исән сау кайтсыннар, Сау кайтсыннар, сугышлар бетсен. Шул бөтен теләк хәзер шунда. Хәзер бөтен нәрсә бар. Бүтән егетләрне алмасыннар иде, менә бөтесен алмасыннар иде, барсын. Шул. Бүтәннәрне алмасыннар иде. Рәхәтләнеп яши торган дөнья. Кунак дөньясы инде, Аллаһ шөкер инде. Сулар кергән, утлар кергән, базлар кергән. Бөтен нәрсә бар. Чишмәләр агып тора, матур итеп юллар, яхшы шундый. Мәчетләребезгә әнә нинди ремонт ясадылар. Мәчетләргә зур ремонтлар ясадылар. Мәдрәсәләр ачылды бит инде. Алланың изге рәхмәте яусын инде барсына да. Бик матур, бик матур. Намаз укыдылар. Хәзер ифтар башланды. Тәмле ашлар чыга. Ифтар мәҗлесләре бик күркәм булды. Монда укыган догалар, Коръән аятлары барсы да бездән өмет, дога өмет итеп ятучы мәрхүмнәребезгә сәлам булып барып ирешсен. Без аларны мәңге истә тотабыз, алар өчен дога кылып торабыз.